Исәнмесез, хөрмәтле җәмәгать. Без бүген сезнең белән татар сөлгеләре турында берничә мәгълүмат биреп алырбыз. Татар сөлгесе татар кешесенең күңел көзгесе булган. Чынлап та алар күңелләрендә нинди хатирәләр, нинди матурлыклар бар, шуларны шигү итеп сөлгеләргә төшерә торган булганнар. Һәм ул сөлгеләр бик тә кадерле кешеләренә, инде Сабантуй вакытында Сабантуй батырларына бүләк ителгән. Безнең кызларыбыз кичкенәдән сөлге чигәргә өйрәнгәннәр. Һәм инде алар тормышка чыгар алдыннан ул сөлгеләрне атап, кайнанасына, кайнатасына, үзенең булачак хәләленә һәм башка кешеләргә атап бик күп итеп сөлгеләр чиккәннәр. Һәм аны сандыкларга җыя барганнар. Менә Сабантуй вакытлары хәзер. Без инде үзебезнең ак калфак хатын кызлары белән бергә һәр район, һәр регионнан бер сөлге чигеп, шулардан үзебезнең Россия Сабантуйлары, авыл Сабантуйларына күргәзмә оештырмакчы булабыз. Һәм инде сезгә ул сөлгеләргә ниндирәк формада эшләргә киңәш биреп китәбез. Менә сөлгеләр, аларның бик күп төрләре булган. Казан сөлгесе аерым, менә алтыннан пешерелгән Казан сөлгеләре булган. Инде һәр җирлекнең үзенең аерым бер нәкышләре булган. Кем күгәрчен, парлап утырган күгәрченне чиккән, кем инде әтәш, иртәнге таң атыны белдерә торган әтәш сурәтләрен ясаган, кем инде болындагы чәчәкләрне төшергән. Һәм кемгә нинди чәчәк, кемгә нинди менә шушы нәкыш якынрак, аның күңеле ничек куша, сезгә дә шуны төшергә киңәш итәбез. Сөлгеннең озынлыгын без тәкъдим итәбез 2 метр итеп. Менә озынлыкка 2 метр. Һәм сөлгенең 2 метр алганнан соң материалны нинди материалдан телисез, шуннан шигәргә була, шуңа шигәргә була. Һәм 2 метр сөлгенең 2 башында да шигү булырга тиеш. Менә бу сөлге белән мисал итеп күрсәтәм мин. Һәм шигүдән аста аның инде яшел тәр формасында була. Я инде безнең күрәсез менә икенче формасы менә шуклар эшләнгән. Һәм менә шуклардан тыш, шуклардан соң үзебезнең менә нәкышләрне чиккәннән соң өстә 40 сантиметр калдырып, өскә үзебезнең районны я регионны язабыз. Шигеп язабыз. Хәрефләр безнең 6 сантиметрдан да зур булырга тиеш түгел. Мисал өчен мин сезгә күрсәтәм, мәсәлән, Сарманның сөлгесен. Сарманнар чиккән сөлгене, Сарман районы хатын-кызлары чиккән сөлгене. Менә Сарман дигән сүзне алар язып куйганнар. Аларның хәрефләре 6 сантиметр. Сезгә инде 6 сантиметрдан да уздырмыйча, ул 4 сантиметр буламы, 5ме, ансы сезнең эшегез. Ләкин нәкышләр белән бергә менә 40 сантиметр өскә менгәч языла ул. Шугы керми. Шуктан өстә 40 сантиметр калдырганнар соң тип-тигез итеп район я регионның исеме языла. Мисал өчен Ырымбур, Сарман, Мамадыш, Күкмара, менә шуша итеп язып билгеләп куясыз. Сөлгенең озынлыгы 2 метр булса, аның киңлеге 50 сантиметр материал аласыз. Шитләрен бераз бүгеп калган, бүккәннән соң, менә ул безнең шул 49 сантиметрлап кала торгандыр. Инде шигүнең үрнәге үзегез төшерәсез теләгән шигүне, һәм инде алымы, шума шигүмәндә, атлатып шигүме, шалыштырып шигүме, ансын үзегез карыйсыз. Нинди шигүне күңелегезгә якын итеп аласыз, шул формада чигәргә мөмкин. Мин инде сезгә уңышлар телим. Һәр районда, һәр регионның бу бик тә матур, һәм инде һәр берегезнең җирлегендә оста чигүчләребез, оста нәкыш төшүчләребез бар. Без аны һәр вакыт сезнең үрнәкләрне күреп торабыз, карап торабыз. Моңа кадәр дә без инде татар сөлгесе бәйгесе үткәргән идек, һәм монда катнашкан сөлгеләрне сез күрәсез. Инде менә бусы инде безнең күргәзмә итеп оештырылачак. Ул мәйданчыкта безгә бер кичкенә урын биреләчәк мәйданчык, һәм анда без татар кызлары белән шигү чигәчәкбез. Ягъни татар кызы бәйгесендә җиңүчеләр белән шигү чигәчәкбез, аларның күрсәтү өчен менә шушы сездән килгән сөлгеләрне урнаштырырга телибез.
Endi men sizga oңышлар телим. Her birigizge ijat җимешенең матур, татлы булуын телим. Матур итеп шиккән сөлгеләрегезне безгә юлларсыз дип ышанып калам. Уңышлар сезгә. İçtimağı uyuşması, sülgü şivu boyunca konkursu qoyuldu. Men şu konkursda qatnaşırga buldim. Men Nabiuddin Nazırfide, Nizele rayonu Ayılovunda yaşayım. Men bir küptene şivu bilen şug'ullanan. Şiknede, menim enim şivu şikli, şeker beyleri, oynanan da şulay yok. Mine menim şikken beylerden konuşmadım. En birinci şimdi şuşuna ekesim keler. 83 yılda kuyuga çıkkaç, malayım tuvar aldığından mine şuşu yana tuğan bebelerinin bitine kapatırgan iki aklap şıktım ben şuşu resimle kişilik. Ondan sonunda bu sürgünü stölde hikmetini biz Tatarlar kaptak tutarız dedi. Şunu kaplar için çıktım. 82 yılda 45 kızım, Rus kızım, birga texnikumda okugan edi. Kuyovga chiqdim, meni ismi getirdim Uşaqda. Müslüm rayonu Uruş avulunda. Bu sülgünü izinçelikli. Bu yoqda sviliter bo'lib kelgan kishiga sülgü deydilar. Hem bu sülgünü bulay etib keladilar. Bu Züleyxa Karamovaning bulaydi. Uşaq bilan shir tarbiyalariga da yaratam. Bu shirlarni 80-90 yıllarda belirlendirildi. Bu sürgünde benim yerim küreşirler. Yarattığı yaşken sabahlarda Ayıp Ağı'nda 3. küreşte 3. batır bulup kalmış. Bulet komşusu sürgünü bulet etkenleri. Bu da isterlikle saklanır. Münder kışları da şiirler dik yaratam. Bunu kaynanan Raziye şiirtirdi. Uzun kendisi. Uzun devrayını sağlıkları bir usta şiirler. Nasıl uzun en iyi şiirler? Münder kışı. Nasıldı uzun şiirler? Ne biz Ozat Fatın jurnalı alaydık. Onun içinde kıyılar viniriden jir bolar. Hem onda bir köp şiirge örnekleri koytaydı. Men alarni hazırgi kungacha jiyib bordim. Bütün isim tushirib, hozirda shiirga bit yoratam. Konkursga shiira turgan sülgü ne şaşı. Konkursga sülgü shiir oqilgan, qoidalarına to'g'ri ketirib, ikkinchi tur sülgü oldim. Boshda onun itagine resimlerini tushirdim. İtagini chikdim, ikki yoqdan da onlarısam bor kuşlar sayladım. Bor kuşlar indi bütün kişiler de baxit tilab, bor kuşlar gibi yaşasınlar deb sayladım. İki başına da. O'zimizning rayonning ismin yozirga kerak bo'lgach, ikkida o'ylamışaq. O'zimizning yaratgan rayon gazetimizdan Nizele so'zini olib, shundag'icha shiirga tirishdim. Shunday jiplar bilan. Boshda bu harflarni mana shunday qog'ozga tushirdim endi. Shutlab, yozib, ko'rib tursin, motor chiqqan uchun shunday qilib tushirdim. Bizning yaratgan Nizele gazetasi. Ismi Nizele deb yozib konkursga shiir uchun men Shodira Sülgü sayladim. Çünkü Shodira Sülgü'de çalıştırıp shiir bit umaylar benim için. Şiirim ne şuşlay şiirimiz. Başta birinci retin son vakitli barabız. Uzorna. Onlarısın geri kelgende endi mine çalıştırıp barabız. Bit umaylı.
aytib, Azapqa xatlashigadiz. Biz Tatarның milli bizəgin sülgüge düşürəcəkmiz. Dostlar, bilebizni sürgümüz edir. Sürgünü biz Rusça aytkanda gladio yoki shumoshigu bilan cheklaymiz. Ушына менә шушындай матур шилтә тектек һәм инде югарыга үзебезнең минзәләбезне якын иттереп минзәлә дип яздык. Язуны инде biz Шылбыр шигу үрнәген кулландык. Sülgüge minzele sözün Yekaterina Köprü yanındağı yazıdan alıp çıktık. Әйе, чынлап та, сөлге шигу һәм башка әйберләрне шигу, гомумән шигу нәкеше иң матур бизе. Һәр кешенең күңел халәтен, әйтәсе сүзләрен, матур теләкләрен тудырырга ярдәм итә. Мин үзем дә кичкенәдән үк шигу белән мавыгам. Мәктәптә укыган елларда да бик күп иттереп безне төрле шигу ысулларына өйрәттеләр. Әлбәттә, бу оннан да килә торгандыр. Чөнки минем әнкәем урыныжмак төрләрендә булсын. Бик матур иттереп шигу чигә торган иде. Кызганыч, минем монда үземнең янымда аның шигу үрнәкләре юк. Мин аны Нәвек авыл клубында урнашкан музейга йөрдем. Мин үзем мәктәпне бетергәчтен иң беренче иттереп кулъяулыклар чиктем. Һәм әлбәттә инде кулъяулык чигү шул хәтле кызыксындырды. Мин икенче кулъяулыгымны ике яклы итеп чиктем. Ике ягында тутырып чиктем. Казанда Мәдәният сәнгать институтын тәмамлагач, мин Минзәлә Татар дәүләт драма театрына эшкә кайттым. Анда кайткач, безгә һәрберебезгә алъяпкычлар тегеп бирделәр дә, күңелегездә нинди матур теләкләр бар, нинди матур уйлар бар, шуларны шигу җепләре белән алъяпкычларга төшерегез диделәр. Менә мин матур иттереп шушы татарның милли бизәге, хас булган бизәкне шушы матур алъяпкычка төшердем. Әлбәттә инде алъяпкычы булгачтын, аның инде өстәмә милли татар яулыгы да булырга тиеш. Һәм әлбәттә мин ансында шушы алъяпкычын дәвамы итеп матур шигу үрнәге төшердем. Ватын кызның алъяпкычы яулыгы булды, иратка да инде иренмичә генә түбәтәй чиктем. Монсы инде кызыксыну чарасы булгандыр, бик гади генә булды, бисер белән чиккән иде. Менә ул да сезнең күз алдыгызда. Аннан кире инде төрле образлар тудырырга туры килде инде. Нигәдер безнең Биби ролен гел ак алъяпкыч белән генә чыгаралар. Ул роль миңа шул хәтле якын, мин аны инде үзебезнең татар кызларының матурлыгын, мөлаемлыгын күрсәтеп үстәр өчен, тагы да матурлар өчен алъяпкычына шигу үрнәкләре төшердем.
davam etemiz. Bugünkü günde men endi tag'in bir söyleşiga başladım. Ne o söyleşi? Monsa bizning shodira materiali. Mana shu shunday qilmoqchi. Bizning umrlarimizni borlik yo'shlar. Motor uylarni bilib tursin. Ham albatta shu uylarimiz turmushga oshsin. Bizning umrlarimizni shunday motor bezaklar bilan bezab tursin. Barimizga da xayrli kunlar, salomatlik, sog'lik tilab e'tiboringizni shukr. Мен Гелмолина Рафина Яңа Айман авылының клубында мөдир булып эшләйм. Безнең клубта устав куллар түгәрәге бар. Анда 5 бала йөри. Без балалар белән шигүләр шигәбез. Аларга кулъяулыклар шиктирәбез. Үзем дә яшь чагымнан ук шигү шигәргә яратам. Менә шушылай иттереп, мотор иттереп, тостымаллар, татар бизәкләре белән шигүләр шигәм. Ниһаять, Минзәлә районында сөлге чигү бәйгесе төгәлләнде.
Minzele rayonu Akkalfak Kadın Kızları İyişması isiminden Kadriye Hanım Reisovnaga şın көңелебездән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушындый гореф-гадәтләребезне югалтмый саклаганыгыз өчен шын күңелдән рәхмәт сезгә. Димәк, безнең киләчәгебез бар дигән сүз. Шушы бәйгедә Минзәлә районыннан 13 остабикәбез катнашты. Ә инде сезнең алдыгызда менә бүген безнең 10 сөлгебез, икесе кызганычка каршы килеп җитәлмәде, ләкин алар безгә фотосурәтләрен җибәрделәр. Шул фотосурәтләр аша без бүген нәтиҗәләр ясадык. Һәм ниһаять Казанга китүче сөлгебез билгеле булды. Ул безнең татар орнаментларын Татарстан флагының төсе белән югары Тәкермән авылыннан Юмаева Фирүсәнең чигүе дип табылды. Һәм инде без шын күңелебездән Фирүсә ханымга да рәхмәтебезне җиткерәбез. Минзәлә татар хатын-кызлары оешмасы Аккалфак исеменнән шушы катнашучыларыбызга кечкенә генә бүләкләр тапшырабыз. Ул безнең белән шушылай киләчәктә яшьләргә өйрәтү өчен, балаларга өйрәтү өчен шигу үрнәкләре һәм шигу җепләре. Ә инде Фирүсә ханыма шигыр өчен без инде әлбәттә шигу җепләре өйрәтәбез. Киләчәктә дә Минзәлә районында бу бәйге безнең киң күләмдә үтәр дигән өметтә калабыз.